Аның белән капланалар. Аны кияләр, урыйлар, шияләр, ябыналар, яки гаеплиләр, кыйныйлар, салалар да. Бу серле әйбернең исеме бик гади, яулык. Мөселман хатын-кызы киеменең бер өлеше тирән мәгънәгә генә түгел, бәхәсләр чыганагына да ия булырга мөмкин. Шулай да йөрәк ишендәгесен Аллаһ кына белүче. Синең хакта пошулар җилләр, сихерләнгән синнән яңгырда. Син булмасаң гөлләр чәчкә отмый, син кирәксең икән барына. Сәхнәдә чыгыш ясаучы кеше үзе дә шәхси тормышы да уч төбендәгедәй һәм күз уңында. Бер генә үзгәрешне дә яшереп калып булмый. Хәтта ки шишенеп түгел, ә җырчы гүзәлем кебек киенеп җырлый башласа да. Әтием дә намазга баскач, әле туганнар арасында да баскан кешеләр бар иде инде. Салават та инде намазга баскач, ничектер менә шул обществода булгач, ничектер мин үзем дә тартылдым, инде булай да Аллаһ Тәгаләгә ышана идем. Шундый төрле танышлар, менә шундый творческий кешеләр алар барсы да ирләре белән бергәләп намазлар укып, менә шулай яшиләр. Миңа бик тә ошады, ничектер мин канатланып киттем дә, менә сәхнәгә шундый образларда чыга башлагач, мине тамашачыдан ничектер күтәреп алды, шуңардан соң сезгә шундый килешә дип инде. Һәм менә шулай кіріп киттем инде мин. Һәм инде үз образ өстендә эшлим, мин беләм инде менә дин буенча ул муеннар да капланырга тиеш, һәр вакыт куллар, анда аяклар капланып, әле шалбарга да бәйләнәләр, шалбарда йөргәнгә. Мин инде әкрен генә менә шулай көннән-көн тартылып барам инде. Киену рәвешен үзгәртү бигрәк тә мөселман стиленә күчү белән хатын-кызның тормышында үзгәрешләр башланырга мөмкин. Кайчак ул җәмгыяви проблемага әверелә. Яулык бәйләү мәсьәләсен безнең илдә еш кына мәхкәмәләрдә дә тикшерәләр. Әйтерсең, мөслимәгә мәктәптә укырга да, университетта белем алырга да, оешмаларда эшләргә дә ярамый. Популяр кеше буларак мондый моңзар белән гүзәлемгә дә ханым туташлар мөрәҗәгать итә икән. Халык алдына яулыктан чыгарга җөрьәт иткән. Туры юлны сайлаган җырчы аларның проблемнары шишелешен бер сүзсез беләдер кебек. Әйе, менә бүген дә әле язган инде бер апаң дисәң дә була инде. Садикта эшлим ди, бик намаз укысым килә ди. Мин аны инде садикта эшләгәч ди 5 тапкыр укый да алмамын инде. Менә сез миңа киңәш бирегез әле, ничек менә кием буенча ди инде, ничек киенергә, мин кая барырга белмим дип инде шундый сораулар язалар миңа. Мин инде җавап бирергә тырышам. Күбесе менә банкта эшләүче, күбесенчә менә шул укытучылар, госучреждениеләрдә эшләгән хатын-кызлар язалар. Үзем булдыра алганча җавап бирәм, әйтәм. Сіз главное ниетләгез, мәйтәм, шундук төренеп тә килеп кермәгез, мәйтәм, ишегезгә. Матур итеп тюрбан бәйләп тә була бит, мәйтәм, хәзерге көндә инде ул нормаль күренеш. Мәйтәм, ул киемнәрне гади магазинда да табып була, кибеттә дә табып була, мәйтәм, әкрен генә, мәйтәм, Аллаһ Тәгалә үзенең, мәйтәм, юлларын ача, ул бәлки сез менә шулай туры килер, сезгә икенче җирдән тәкъдим ясарлар. Мәйтәм, анда нормально булыр. Яисә үзегезнең ишегезне ачып җибәрәсез шунда, мәйтәм, барсы да алда. Анасын бер вакыт үткәч әле язалар, менә сез миңа шулай дип әйткән идегез дөресендә, менә шулай килеп чыкты бит әле, бик уңай килеп чыкты бит әле дип, менә хәзер иребез белән бергә укыйбыз дип язалар инде, кызык шундый генә историялар юк, барсын да инде искә төшереп булмый. Бу бит инде зур бәхет, гүзәл. Әгәр дә теге Аллаһ юлына сез кемнедер бастырырга сәбәпче булгансыз икән. Инде мин дә шатланам гына, инде мәйтәм, тәнкыйтьләү кешеләр булса да, барыбер күбрәк шундый яхшы тарихлар. Яулыкларны алырга теләмиләр. Эш таба алмады ул. Тагын бер әңгәмәдәшебез Диләрә Рәхимова. Ул журналистлар, дини һәм фәнни даирәдә билгеле шәхес. Хәзер Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәтенең матбугат үзәге җитәкчесе. Мәскәүдән торып күп нәрсә күренәдер. Казан гына түгел, Россиянең калган төбәкләре дә. Мөслимәләр белән төрле оешма җитәкчеләре арасында беренчеләрнең яулыгы яки хиҗабы сәбәпле аңлашылмаучанлыклар бар бит. Аларның сәбәбе гадәттә нәрсәдә? Мөселман мәдәниятен кабул итә алмаудамы, әллә үзебезне мөселман буларак үрнәк итеп күрсәтә алмаудамы? Әгәр дә без бөтен тәҗрибәне күз алдыбызга китереп, бер нәтиҗәләр чыгара башласак, диалог булган җирдә, әгәр дә менә шул яулык бәйләүче кызлар, аларның әти-әниләре, шушы җирлектә эшләүче имамнар, шушы җирлектә эшләүче укыту өчен җаваплы чиновниклар,
алар әгәр дә уртак сүзгә киләбез дип эшләсәләр, компромисс эзләргә теләсәләр, компромисс табыла. Шуңа күрә минем фикерем инде килешеп эшләүне карарга кирәк. Һәм безнең тәҗрибәдә булды андый очраклар, тавышны күпкә җибәрмичә, гауга чыгармыйча, менә беренче сигнал булуга безнең мөфти урынбасарлары хатлар да яздылар, үзләре дә барып күрештеләр. Менә шундый очраклар Мәскәүдә 2 очрак булды, Свердловск өлкәсендә. Аннары ул проблема хәл ителде. Һәм ул җәмгыяви проблема булмады, бер коллективның үзара мөнәсәбәтләре дәрәҗәсендә генә калды. Диләрә ханымның шәхси хәленә килсәк, ул динне бар кануннары нигезендә тоткан гаиләдә тумаган. Әмма мәктәпнең башлангыч сыйныфларында укыган вакытта ук дәресләрдән соң мәчеткә йөргән, намаз укырга өйрәнгән. Һәм инде шул вакыттан бирле яулыксыз урамга чыкмагандыр мөгаен. Мин татфакта укыдым бит инде. Факультет, менә рәхмәт, җибәрделәр 2 ел рәттән рус булмаган телләр буенча федераль дәрәҗәдә, Россия Федерациясе дәрәҗәсендә үтә торган олимпиадага. 2 ел бардым мин анда. Икесендә дә 3нче урын алдым, хәзер хәтерләмим. Әллә берсендә 3нче урын алып, берсендә 2нче урын алдыммы, ничектер шулай. Ләкин барганда минем инде күңелемдә бар иде шундый фикер. Яулыклы булган өчен гомердә дә миңа бернинди бүләк монда булмаячак дип. Һәм ул киресенчә булып чыкты. Андагы кешеләргә минем яулыклы булуым киртә тудырмаган. Алар моңа киңрәк караганнар бу әйбергә, име? Без үзебез кайвакыт безнең татар мөхите, кайвакыт бу мәсьәләгә таррак карыйбыз, куркыбрак. Шиткә чыксаң анда төрлелек сырага кирәк. Һәр вакытта гада булырга кирәк, сырага кирәк, шөкер итәргә кирәк, тәүбә итәргә кирәк. Ләйлә исемле мөслимә кардәшебез үзе белән дә тирә-яктагы җәмгыять белән дә килешеп яшәү яклы. Әмма бу Аллаһ кушканнарны үзгәртү дигән сүз түгел. Ләйлә Гариф инде 10 ел бер үк оешмада хезмәт куя, хисапчы булып эшли. Аны эш урынында күрәсебез, эштә намаз укый алуын, яулыктан йөри алуын үз күзләребез белән күрәсе, җитәкчесенә рәхмәт әйтәсе килгән иде. Әмма оешмада төшерергә рөхсәт бирмәделәр. Шуңа күрә Казанның Рамазан мәчетендә сөйләшәбез. Ул кичкенә генә шундый бер квартиралы офис иде ул. Анда бөтенләй урын юк иде. Мәсәлән, әгәр килеп мин сораган идем инде. Мәктәп сезнең бармы намаз укырга? Алар миңа юк диделәр. Мин шулай әзрәк караштыргач, карыйм, бер склад шикелле бер бүлмә бар. Анда нәкъ менә минем намазлыгым сыярлык кичкенә генә бер урын бар иде. Ошо ишек янында, шунда намаз укый идем. Тора бара, мин аны җыештыра, ул минем киңәйде. Хәзер инде минем үземнең аерым бер бүлмә. Мәсәлән, хәзер башка эш урынына башка офиска күчкәч инде үзенең аерым бер урын бар инде. Әлбәттә, бу очракта мөгаен үзеңнән торадыр. Әгәр син беренче булып намазны куясың икән беренче урынга инде, Аллаһ Тәгалә җаен бирә, үзең дә җай эзлисең әлбәттә. Күптәнге ерак 97нче елгы видеода әңгәмәдәшебезнең намазга өйрәнә торган вакыты. Ул чагында Ләйлә Гариф тиз арада 50 сумга ия булган. Намазга бассын өчен әтиләре баласын шулай рухландырган, бүләкләп, хәзерге тормышына юнәлеш биргән. Әти безгә тоттырды Синбикә журналында Рәшидә Быстайның намаз китабы бар иде. Ул шундый китап ясау бар иде. Безнең хәтерлисез икән инде. Без менә шуннан китап ясап, ул безгә әйтте, менә шушыннан дугаларны өйрәнегез. Әлхәм, мәсәлән, Ихлас сүрәсе һәм акча бирәдер. Мәсәлән, Әлхәм сүрәсе өчен 5 сум бирәдер, шулай дип истә калган инде. Кичкенә сүрәләр өчен 2 сум, 3 сум. Намаз өйрәнеп бетергәч 50 сум бирәм дигән иде. Менә шулай итеп без апа, энем, без өчәү өйрәнәдек. Әлбәттә, Ләйләнең дә яулыктан йөрергә уялган чагы булган. Бигрәк тә яшүсмер вакытында. Әмма нәкъ менә башка диндәге яшьтәшләрем мөселманча киенергә өнди иде ди ул. Нишләп соң берәүләрнең диндарлыгын шулай якын итәләр, ә кемнекендер сөймиләр. Күп кешеләрдән шундый шелтәләр ишетергә туры килә, үзең дә беләсең. Әйтик, бер юлы урамда барам шулай. Була шундый кешенең начаррак кәефенә туры килгән чак, миңа бер ханым сүз кушты инде. Аның идеясы мондай, фикере мондай. Сез бит менә ди яулык бәйлисез. Үзегезне сез ди әүлия затлар итеп күрсәтергә тырышасыз. Үзегезне өстенрәк итеп күрсәтергә тырышасыз бездән. Ә бит чынлыкта алай түгел ди. Сез дә бит нәкъ шундый гынахлар кыласыз ди.
хаклы ул. Чынлыкта ул хаклы. Һәм мин аңа аңлатам. Эш мин әйтәм минем, сездән үземне югарырак бәяләвемдә түгел. Мин дөньяга яулыгым белән күрсәтәм үземнең кем икәнлекне түгел, кая таба юнәлгәнемне. Мин менә шуңа таба омтылам. Әйтик, мин күңелемнең чисталыгына омтылам. Әйме? Тәкъвалыкка, тәүбәгә омтылам. Күңелемне пычратасым килми. Шуңа күрә мин менә шушы яулык белән, аның белән беркәнәм дә бу дөньяның пычрагын үземә тидермәскә тырышам. Дип аңлатып карадым, аңлагандырмы белмим. Яулык бәйләүе яки намаз укуы сәбәпле генә хокукларында кысылган кардәшләребез Россия дәүләтенең дөньяви булуына, үзен демократик җәмгыять дип таныткан күп милләтле, күп динле илдә һәркемнең хакы хакланырга тиешлеккә басым ясый. Алар хаклы бит. Ислам дине тарафдары булу җинаять түгел. Әмма 70 ел дәвамында тигезлеккә омтылган ватандашларыбыз, шул исәптән җитәкче булган ватандашларыбыз аңы гына моны тиз кабул итә алмый. Әгәр дә бер шәһәр яки өлкә, регион, республика күләмендә бу инде системалы рәвештә бара икән, үлем бу иҗтимагый проблемалар рәтенә керә. Ләкин дини оешма буларак мөфтиятләр әлбәттә мөслимәләр хокукларын яклауга катнашалар. Ләкин безнең инде караш, безнең позиция бер көндә моны хәл итеп булмый, хәтта 10 ел эчендә дә хәл итеп булмый. Чөнки кануннар язылган, әйе. Ләкин монда без бер җәмгыятьтә яшибез, җәмгыятебездә башка төрле дин әһелләре дә, динне тотучылар да, башка милләт кешеләре дә бар. Әгәр дә аларда чынлап та безнең мәдәниятебез, безнең динебез шундый каршылыклы эмоциялар тудыра икән, эмоцияны бит аны менә хокук белән шәпәп кенә итеп булмый, бетереп булмый. Озаклык белән бара торган эш һәм моны менә шулай планлаштырырга да кирәк. 30, 40, 50 еллык эш бу дип, йөрәкләрне дә бер-берсенә бәйләргә кирәк, ничектер ачарга кирәк. Бу турыда да уйларга кирәк. Менә мөфтиятләрнең күбесе шуңа багышланган. Әмма дә ләкин инде күрәләтә торып, кычкыртып, менә әгәр дә мөслимәләрнең шушы хокукын бозу бара икән, әлбәттә катнашалар мөфтиятләр, дин әһелләре дә бу әйбергә аңлатуга. Яулык бәйләү вариантлары алар бик күп. Сез YouTube каналына кереп, төрле вариантларын таба аласыз. Җырчы Гүзәлем социаль челтәрләрдәге аккаунтларында яулык бәйләүнең җайлы ысуллары белән бүлешә. Бу да йөрәкләрне бәйләүнең бер алымы минемчә. Яшь матур ханымга күпләр охшарга тели. Әлбәттә, җырчының эшчәнлеге һәркемгә дә ошамый. Аның үзен дә киенергә өйрәтүчеләр бар. Әмма Гүзәлемнең үзенә карата тәнкыйте тамашачыларныкыннан ким түгел. Ә беренче тапкыр сәҗдәгә киткән иртәсен ул онытмый, йөрәк түрендә саклый. Калып исә социаль челтәр түгел. Анда инде адәмнәрдән берәү дә керә алмый. Беренче көнне хәтерлим әле, мин салаватка әйттем дә, мин иртәгә синең белән иртәнге намазны укыйм дидем. Салават ничектер спокойно башта, ул вакытта ул бер нәрсә дә әйтмәде, анысын вакыт үткәч, менә син миңа шулай дип әйттең дә, минем тагын да сиңа хөрмәт артты ди шул көннән дә инде. Шундый рәхәт бит ул иртән торгач хатының белән намаз укый шуларны. Һәм менә намаз укый башлагач, безнең гаиләдә шундый менә бик глобаль үзгәрешләр булды инде. Ул беренчедән безнең иң зур хыялыбыз бала булу бит инде, ул безгә бала бүләк итте. Икенчедән инде ул менә ниндидер яңа юллар ачып җибәрде. Без бит намазга баскач күп кенә мероприятиелардан отказаться иттек. Менә кайда алкоголь мәсәлән бар име? Ул менә бу татарча дискотекалар, салават шөгыльләнгән бит инде. Без хәләлгә күчкәч, әлбәттә, анда безнең бит инде керем күбесенчә шул яктан. Анда шундый бик нык сокращение булды инде. Без үзебез дә куркып тордык, ләкин без инде ниятләдек. Менә бу яулыклар кибетен ачып җибәрдем бит инде. Вот салаватка да бүтән юллар ачты. Бүген күпчелекнең өлгесе сәхнәдә. Артистлар, җырчылар. Халыкка аларның тормышы кызыклы һәм үрнәк. Җырчы Гүзәлем дә бу хакта белә. Ислам динен кабул итү белән ул шунда ук сәхнәдән баш тартмаган, аны файдаланып, үз тамашачысына хаклыкны ирештерергә ниятли.
мөнәҗәтләр җырлыйсы килә башлады. Менә хәзер салават та эзләнүдә, мин дә эзләнүдә, ничектер аны тамашачыларга, безне бит күбрәк яшьләр тыңлый, яшьләргә барып җитәрлек иттереп, бик тиге навязчивый да булмасын дип, менә шундый шигырьләр, авторлар белән эшли башладык инде хәзер, менә шундый материал җыелып бара безнең. Ул инде вакыт кирәк аның өчен. Хәтта әле менә 2 ел артарак сайланган җырлар әле менә хәзер генә чыга башлады. Шуңа күрә ул теге иҗат шундыйрак инде, ул әзрәк озын процесс. Әгәр дә яулыгыңны сал дисәләр, салмасаң син эштән азат дисәләр. Аллаһ чакыруына буйсынган мөслимә өчен куркыныч сорау. Әмма бу хакта әңгәмәдәшләремнән сорарга җөрьәт иттем. Кайберләрнең мондый сценарийны күз алдына китереп караганы да бар икән инде. Мин мөмкин булган җиргә, башка җиргә эшкә барыр идем, анда төрле һөнәрләргә өйрәнер идем. Менә хәзерге вакытта, мәсәлән, менә шундый чиракта булса, мин санап китсәң, бер 10ннан артадыр кая мин барып эшләр идем. Берсендә булмаса, икенчесенә барырмын, икенчесенә булса, өченчесенә барырмын. Чигән бәрәкәте булмый аның. Мин шулай дип уйлыйм. Әгәр дә хатын-кыз инде профессионал булып җитешкәннән соң яулык бәйле икән, аңа әлбәттә эш ягыннан күпкә җиңелрәк. Чөнки профессиональ җәмгыять инде аны белә. Һәм аның профессиональ сыйфатлары өчен бәялиләр, әйеме? Әмма инде бөтенләй эш тәҗрибәсе булмаган кызлар өчен авыррак. Нәрсә дип әйтергә кирәк? Иң беренче белем. Белем ул синең профессиональлек дәрәҗәңә бер зур нигез һәм баскыч. Шуңа күрә кызлар, яулык бәйләүчеләр үзләренең белем алуларына бик игътибарлы булырга тиеш. Һәм моңа бик күп көч куярга тиеш, әгәр дә чынлап та алар нәтиҗәдә эшкә урнашып, бер профессиональ яктан да үсәргә тырышсалар. Икенчедән, мин үземчә уйлыйм инде, үз сүзеңне әйтергә оялмаска кирәк, ләкин үз сүзеңне әйткәндә, нәкъ менә конституция, әйеме? Тарих, шул ук социология, шушы әйберләргә таянып, үзеңнең фикереңне дәлилләргә һәм үзеңнең хукугыңны дәлилләргә өйрәнергә кирәк. Гаҗәп инде без, һаман да хатын-кызны эшләтү ягында. Шуңа бәйле рәвештә мөслимәнең эштәге хокукларын яклыйбыз. Гәрчә ирләрнең лаеклы хезмәт хакы алуы, гаиләсен тәэмин итүе дә мөһим мәсьәләләрдән. Яулык бәйләү иреген ханым туташларга илебезнең төп кануннары бирә. Урындагы кайбер җитәкчеләр тыярга тели. Алар кемгә каршы? Үз-үзләренә түгел микән? Равил хәзрәт, саламу алейкум, рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, нәрсә ул хиҗаб һәм аның төп мәгънәсе нәрсә? Хиҗаб ул иң беренче әгәрдәген без кайтсак, ул гарәп сүзе. Хаҗаба, ягъни каплады дигән мәгънә бирә. Ягъни бер әйберне икенче әйбердән каплаучы, ягъни киртә булган әйбер булып тора. Хиҗаб дигән сүз, аны тирән аңларга кирәк. Кайбер кеше, мәсәлән, яулык ул хиҗаб дип аңлый, мәсәлән, ул фақат аның бер өлеше. Бар гаурат дигән нәрсә. Гаурат ул кешеләр каршында яки Аллаһ Тәгалә тарафындан күрсәтергә тыелган җир. Аны башка кешегә күрсәтергә ярамый. Ирләргә ул гадәттә киндектән алып тезгә хәтлек, ул менә гаурат, аны инде ачырга ярамый. Мәсәлән, мунча булса мисал өченме, кеше әгәр дә башка кешеләр белән мунчага бара икән яки ял йортында, мәсәлән, диңгездә су кыйна икән, ир кешенең гаураты киндектән алып тезгә хәтлек. Менә шул җирен ир кеше капларга тиеш. Хатын-кызларга аның киңрәк гаурат. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, хатын-кызның бөтен тәне гаурат диделәр. Йөзеннән башка һәм кулларыннан башка. Һәм менә монда тагы бер мәгънәне аңларга кирәк. Хиҗаб сүзе шулай ук күз алдына тота күңелнең чисталыгын, гыйффәтлекне. Ягъни хатын-кыз, мәсәлән, киеме капланган икән, ләкин шул ук вакытта ирләр белән чыкымыкка килеп, мәсәлән, сөйләшеп, үзен бик күркәм тотмый икән, мәсәләнме, бу дагын хиҗаб түгел әле бу.
Ягъни син киенгәнсең икән, тиешлечә киенгәнсең икән, син үзеңне тыйнак тотырга тиеш. Менә бу дагын тыйнаклык тагын ул хиҗабтан санала. Болай киенеп йөрү хатын кызга нәрсә нигезендә мәҗбүр була башлый, хәзрәт? Аллаһ Таала кушканча киенеп йөрү ул Коръәндә Аллаһның әмере беренчедән. Шуңа күрә муслимә хатын-кыз ул иң беренче чиратта Аллаһ Тааланың әмрен үти. Әгәр дәген борынгы галимнәр китапларына кайтсак, һәм инде ул аларның сүзләре Коръән аятларына Аллаһ Таала Нур сүрәсендә һәм шулай ук Ахзаб сүрәсендә киенергә, гауратларны капларга әмер иткән аятлар бар. Шуларга таянып галимнәр менә шушы хөкемнәрне әйттеләр. Хатын-кыз ул гауратын капларга тиеш һәм ир кеше дәген башка кешеләрдән үзенең гауратын капларга тиеш дип әйттеләр. Шушы әйберне искә тотырга кирәк. Хиҗаб ул Аллаһ Тааланың әмере. Ягъни Аллаһ Таала хатын-кызларга гауратларын капларга кушты. Шуңа күрә хатын-кызлар аны шушыны үтим дип, ягъни Аллаһ Тааланың бурычы, Аллаһ Тааланың әмере дип, һәм ул шуңар савап ала. Менә шушы әйберне искә тотырга кирәк. Хәзерге вакытта мөселманнарның күбесе эшли яки эшли башлап хатын-кыз исламны кабул итә. Әгәр эш урынында хиҗабтан йөрергә, намаз укырга рөхсәт итмәсәләр, бу эшне тизрәк алыштырырга кирәкме? Әллә инде эштә калып, ничек тә булса җаен табу хәерлерәк дип уйлыйсызмы? Иң беренче без татар кешеләрне исламга килә дип әйтмибез инде. Алар диннәрен аңлап дөрес тота башлыйлар дип әйтсәк дөресрәк. Ягъни менә без бит инде татарлар асылда мусульманнар, ләкин күп кеше менә гафиллектә булу сәбәпле намазга игътибар итми, әһәмият бирми һәм динен тотмый. Ләкин әлхәмдүлилләh менә шушы барбер теге сезнең тапшырулар аша, бәлки шул гәҗитләрдәге тапшыру язмалар аша, мөфтиятның эшчәнлеге аша барбер кеше әлхәмдүлилләh дингә кайта. Әлхәмдүлилләh хатын-кызлар арасында бу хәзер күп. Алар мәсәлән эшлиләр һәм дингә бас. Менә диннәрен инде нык итеп тота башладылар дип әйтик. Менә монда әлбәттә әгәр дәген кеше динендә нык тора икән һәм Аллаһ Тааладан сорый икән ныклык, иншалла кешеләрнең, җитәкчеләрнең йөрәкләре Аллаһ кулында. Аллаһ Таала иншалла яхшы итеп төзәтәчәк. Шуңа күрә эш ташларга дип әйтергә кирәк түгел. Һәр чирак аерым монда инде менә гомуми рәвештә син эшеннән кит яки ни дип әйтеп булмый. Гомер буе хезмәт иткән, эшли икән мисалы өчен теге укытучы апаларыбыз мәсәлән яки башка төрле эштә эшләүче кешеләр эшлиләр икән, Аллаһ Таала күңелләрен үзгәртүче. Ул тырышырга тиеш, менә ялмаска, яулыгын бәйләргә һәм инде иншалла кешеләрнең күңелләре Аллаһ кулында, Аллаһ Таала яхшылык кылачак дип әйтәсем килә. Ислам диненең җәелүе, мөселманнар саны артуы, әлбәттә башкаларның да киенү рәвешенә йогынты ясый. Кием базарында бу сорауны тиз тоеп алды һәм төрле баш киемнәре, билле озын күлмәкләр тәкъдим итә. Алар арасында, мәсәлән, баш киемнәр арасында чалмалар да бар. Һәм күп кенә намаз укучы ханым туташлар да шушы чалмаларны киеп йөрибез. Әмма муен ачык килеш кала. Мондый киенү рәвеше дингә туры киләме соң? Әлбәттә, карагыз, менә без бүгенге күзлек белән караганда, әлбәттә озын күлмәк ул хәерле. Әлбәттә шул ук башны каплау хәерле. Ләкин камиллек ул менә динебез кушканча бөтен җир капланырга тиеш, ул бит белән фақат кул белән беләзеккә хәтлек кул гына күренергә тиешле. Калган җирләр капланырга тиеш. Әгәр дәге намаз укучы булса, менә шул хатын мисалы өченме, урамда йөргәндә ул шулайрак киенә, намазда муен капланырга тиеш. Менә кайбер чынлап та хатыннар игътибар итмиләр, намаз укыйлар. Намазда бөтен җир капланырга тиеш. Камил хатын-кыз мәсәлән кигәндә әлбәттә ул теге тәнгә салам тормаска тиеш, теге бөтен агъзаларны белдертеп тормаска тиеш, үтә күренмәле булмаска тиеш. Һәм шулай ук мәсәлән урамдагы кешеләрне кычкырып җәлеп итә торган булмаска тиеш. Чөнки ул кием кычкырып торырга тиеш түгел. Чөнки әйттек, без хиҗаб ул тыйнаклык. Хиҗаб ул тыйнаклык һәм менә шушы тыйнаклыкка омтылырга кирәк. Әлбәттә ул матур булсын, кешене ниндидер куркыта торган булырга тиеш түгел, инде караңгы төсләр белән мәсәләнме, сыйфатлы булсын, әмма ләкин шул ук вакытта, ягъни зәвыклы булсын дип әйтәм. Ләкин шул ук вакытта теге кычкырып, менә миңа карагыз, мине генә күрегез әле дип, шундый кием булырга тиеш түгел. Менә матур киенеп йөрү рәвеше динне тарату максаты була аламы?
ул беренче максат түгел. Беренче максат Аллаһ каршында гыйффәтлекне саклау. Менә бу иң беренче булырга тиеш. Аннары инде әгәр дә син Аллаһ Тәгаләнең хакын үтәп, Аллаһ Тәгаләнең каршындагы булган бурычны үтисең икән, Аллаһ Тәгалә китерәчәк башкаларында. Иң мөһиме, менә иң куркыныч әйбер. Менә бу хиҗаб дип әйтәбез бит. Яулык бәйләп, тискәре үрнәк күрсәтмә. Әгәр дә синең телең әшәки икән, яки синең гамәлләрең начар икән, менә ул вакытта карап тормыйлар син, модны киендеңме, модны яулыкмы синең, модны түгелме яулыгын, синең гамәлеңгә карыйлар. Менә шуңа күрә иң беренче чиратта без күңелебезне пакларга, телебезне чистартырга, сафлатырга, үзебезнең гаиләләребезне күркәм булдырырга, менә хатын-кыз иң беренче чиратта үрнәк булырга тиеш. Менә гаиләсендә, аннары иптәшләре белән, дуслары белән, хезмәткәрләре белән яхшы мөнәсәбәттә була икән, менә шул вакытта ул зур үрнәк булачак. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Аллаһ рәхмәт ясын. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.